Учалы районы Яйык елгаһы буенда бәләкәй генә Вахап авылы бар. Халык телендәге исеме Бадаргол. Ирәмәлнең ак түбәләре был тирәлә туып үткән кешенең йөрәгенә коры сыныклыгы, зиһененә үткерлек, холкына саялык бирә төсле. Әсгать Мөхәммәд улы Йомагужин ошо авылда туып үсә. Бәләкәйдән белемгә ынтыла ул. Авылында башлангыч мәктәпте тамамлагач, 12 яшьлек малай саңгы менән 15 сакрымдагы мәктәпкә йөреп укый. Көтмәгәндә Өфөгә беренче интернатлы мәктәпкә укырга китә һәм 1967 елда интернатты алтын медалга тамамлай. Быел яз Өфөләге беренче республика башкорт гимназиясында гаҗәп очрашу булды. Бер түгел 4 беренче ранг капитаны бергә тура килде. Шуларның икәүһе беренче интернатлы мәктәпте тамамлаган. История данного учебного заведения гимназии Башкирской очень хорошая и прекрасная. В те годы, кто закончил это учебное заведение, Ян Борисов Роберт Абдулович, доктор философских наук, также капитан первого ранга Тимирханов Ренат Гафарович, тоже закончил данное учебное заведение Кушнаренковского района, но он погиб в 1986 году при испытании новой ракеты в Тихоокеанском флоте. Мы с Ларисом Тауфиковичем вместе служили более 10 лет в Тихоокеанском флоте. Потом я служил больше 10 лет также на Северном флоте. В различных должностях мы ходили по морям, океанам. Сегодня, конечно, военно-морской флот испытывает тяжелое экономическое положение. Долг и обязанность гражданина Российской Федерации – это защищать Отечество. Необходимо с первых дней приучить себя вот этим трудностям. Многие из вас будут проходить службу. Бүген Ленинград хәрби округының һыу асты разведкаһы начальнигы Әсгать Йомагужин, Шәрык университеты доценты Флорид Галәүов. Флорид Галәүов беренче интернатлы мәктәпте 1966 елда тамамлай. Айлағына бұлны хапты, үндей генә елдерде йөрмә хапты. Бергә укыган дусларны дөнья алып барды дип әйтергә. Хотелось бы пожелать, чтобы вы по жизни сохранили верность друг другу, товарищеские отношения, уважение, всегда поздравляли своих преподавателей, помнили о них. Я вот своих преподавателей, некоторые здесь присутствуют в зале, до сих пор помню, и мы поддерживаем теплые отношения. Гимназияла кунакта шулай ук Өфө егете, әле Севастопольдә эшләүче Вячеслав Павленко. Вячеслав Павленко 39-нчы мәктәпте тамамлай. 34 ел Кара диңгез флотында хезмәт итә. Избороздил все моря и океаны, не вопреки, как говорится, немножко в отличие от моих коллег здесь, они были подводниками, а я был противолодочником, так что мы взаимодействовали сверху и снизу. Вот. Сверху, конечно, в море более интересно. Когда мы встречаемся в море с подводниками, они все время в воде находятся, там ни света белого, ничего не видят, и подходят, когда к нам, помыться в душе, позагорать на верхней палубе. У нас, конечно, более интересная такая романтическая служба. Вот. Но с трудностями, конечно, тоже очень большие. Если внизу море не колышет, там все тихо, то наверху большущий шторм, он создает определенные неудобства для особенно начинающих. Но тем не менее, я вам скажу, прослужив на флоте военным человеком 33 с лишним года, я продолжаю сейчас плавать на одном из специальных кораблей Черноморского флота. Выполняем задачи везде, и на Черном море, на Азовском, и в Средиземном море. Много очень красивого. Заходить интересно в иностранные порты, смотреть, как живут другие люди, страны. Я вам скажу, что мы живем не хуже. Но за вами слово. Вам и республику поднимать как следует надо, становиться более самостоятельными. Вас ждет и Россия как специалистов везде. Но и милости просим на флот. Я вам скажу, вы не пожалеете, если там окажетесь.
Фәрди елда айланға үкінмегізді. Yok, конечно. Потребность специалиста в военно-морском флоте, высококлассных специалистов, она сохраняется. Корабли отличаются от других видов вооруженных сил, ну, возможно, все-таки от ракетных войск, возможно, не отличаются. Они оснащены очень сложной техникой, которая требует высококлассных специалистов. Если вы знаете, может быть, из печати, наиболее насыщенной контрактной службой среди видов вооруженных сил является военно-морской флот. Особенно сложным является служба на подводных лодках. На тех лодках, на которых я служил, они дизельные подводные лодки, ходили мы далеко, в Атлантический океан, Восточную Атлантику. Пытались гоняться за атомными подводными лодками Соединенных Штатов Америки, хотя это было, конечно, смешно, но тем не менее такие задачи нам ставили, мы их выполняли, как могли. А в нынешних условиях, когда флот сокращается, флот перестает быть уже океанским, мы охраняем, обороняем только свое побережье, надобность в таких крупных кораблях в нынешних условиях уже отпадает. И те корабли, которые уже созданы, и крупные корабли, редко ходим в океан. Мы не присутствуем, мы не можем демонстрировать свой военно-морской флаг. Это, конечно, тяжело признавать, но однако есть. Но будущее нашего флота и всех вооруженных сил за вами, в ваших руках. Если есть желающие, я думаю, что есть, непременно должны быть такие люди, которые хотят стать военными моряками, то им честь и хвала. Зур залда очрашу тамамлангас, Әсхат Юмагулинды 11-нчеләр үз класс бүлмәләрендә көтеп торган. Һәм улар тагы ла аулак әңгәмә курып җибәрделәр. Интернатта укыгандарға гына аңлашыла торган хистәр, моң хагыш был хатирәләрдә. Туган йорт шикелле һәр мөеше таныш интернат, һәр сыйныфташ, һәр тәрбиясе, һәр укытучы үзенә генә бәйле истәлектәр шәлкеменә әйләнгән. Илді хақларға керек. Ол біздің бурышыбыз. Илді хақламасақ табылыр илдеге инеушілер. Хақларға керек. Но аңларға керек. Хақшыларды яқшы етіп материал яқтан тәмин етерге. Бүгінгі лейтенант 2000 сом ала. Ол нендей 2000 сом ақшаға неше кеші бұла?
Бүгінгі старший прапорщик 1800 сум ала. Ол ничек яшәргә тиеш? Аның семьяһы. Шунан полковниктар, подполковниктар, 4000-5000-дән артык алмай. Рәсәй белә башкорттың батырлыгын, хугышта күрсәткән каһарманлыгын армияла башкортларның ханы буенча, Аллага шөкер. Рәсәй белә, Мәскәү белә башкортларның уйнаган ролен в русской военной истории. Шунлыктан башкортларда ничек тә булса обязательно ялеп итәргә тырышалар. Ялеп итәргә. Безнең 116-нчы дивизия, 16-нчы дивизия кавалерийские 4 орденлы 78 герой, Советташ андай дивизия вообще юк. Бүтән ватан һугышында, менә икенче ватан һугышында андай дивизия 4 орденлы 78 герой биргән дивизия вообще юк. Рәсәй белә, тарихчылар белә, шунлыктан хәзерге көндә дә безнең башкорт егетләрен Башкортстандан алып китәргә тырышалар. Что бы то ни стало, самый катнаштырырга фугышка. Призыв буенча безнең Башкортстан беренче икенче урында. Призыв буенча безнең Башкортстанның Генштабтан килгән комиссия икенче урын биреп китте, мактау грамотаһы. Башкортстан бик яхшы хезмәт итә егетләр дип. Әлхамлы бул хакта ата-бабаларның традициян хакларга кирәк безгә. Обязательно кирәк хәрби специалистлар. Ләкин әзрәк кенә шартлар булдырырга кирәк. Хезмәт итәргә офицерларга. От капитан первого ранга ала 5000. Ул акчамыни ул. Әгәр дә дәүләт көчле икән, ул үзенең армияны хакларга тиеш. Чөнки үзен хаклаган дәүләт кенә дәүләт була дигән классик фикер бар. Менә кызганычка каршы без армияны шуравышлы таркатып, күбрәген насар күренешләрде яшрак сөйләп, дидапчина әйтә, һәм башкалар. Һәм патриотик тәрбияне гомумән бетердек бит инде. Шуңа күрә лә гаҗәп түгел, уку йортларында хәрбиләр белән очрашу кәмене. Менә бүгенге очрашу сынапта безнең гимназиябездә 4 беренче ранг капитанның булуы. Шул исәптән октябрь военкомы, октябрь комиссариатының военкомы, безнең башкорт егете, Мәсәләт районнан беренче ранг капитаны Ахунов үтәштең, һәм менә Асхат Хамдинович Магужинның менә бүген килүе безнең балалар өчен минеңсә бик һәйбәт бер ни булды шикелле. Һабак дип әйтәйек. Безнең башкортта элек-электән үк ир-егетлек дигән бик югары сифат багаланган. Әрме хезмәтен үтү башкортта бик югары багаланган. Һәм менә минең буынымның язмышында сыгып әйтәм, безне армияга озаткан сакта авыл озата иде. Тотыш авылы менән озатып калалар армияга. Егетләребез хезмәт итәргә тиеш. Ләкин монда ниндәйдер бер сагыштырмаса нәмәләр булырга тиеш шикелле. Нишләп 9 миллионлык, 10 миллионлык Мәскәү Башкортстаннан кәмерәк армия хезмәтне озата? Әлбәттә, чиновник балалары бик үк бармайды шикелле. Күптән түгел мин Российский газета, Россия газетасында укыдым. Бүген бик күп генералларның балалары лейтенант, өлкән лейтенант, капитан, майор дәрәҗәләрендә хезмәт итәләр икән. Димәк, Россия армиясы бетмәгән. Россия генералларының арасында патриотизм бетмәгән. Шул генерал балаларының хәрби хезмәт үтә берүе минеңсә һәйбәт күренеш. Икенчесеннән алган сакта, Россия президенты Владимир Владимирович Путинның 1 июльдән офицерларның хезмәт хакын күтәрү турында укыдым газеталар, Россия газетасында. Телевидениедә күрһәтте. Әйтәйек, взвод командиры 1 июльдән 10,000 акча аласак. Бұл бик һәйбәт күренеш. Бик һәйбәт күренеш. Сынапта Россиябезне нитәбез икән, ныгытабыз икән, дәүләт итеп һаклап калырга ынтылабыз икән, моның хәрби кешеләр, хәрбиләрне без ошо рәвешле материаль яктан тәэмин итәргә тиеш. Мин бик шатландым. Безнең хәрби хезмәт турында без хәрбиләр генә түгел, башка бөтә илнең халыклары ла белә икәнен. Мин элек уйлаганымча, без хәрби хезмәт турында без генә уйлайбыз икән дип уйлагайным. Алай түгел икән. Хәрби хезмәт турында дөресен әйткәндә бөтә илдә уйларга тиеш. Чөнки хәрби хезмәт бит хәрбиләр өчен генә түгел,
Безнең ил өчен. Илүләргә тиеш. Мин бик куандым. Безнең халык аның турында уйлый икән дип. Улай булгас, безнең киләсәк насар түгел, әйбәт буласак. Балалар Башкортстанның бөтә районнарына килә торганнар инде бит инде. Күпмәк киләләр, русса белмәйләр инде. Ты по-русски понимаешь, дип сораһаң, понимаешь, апай, понимаешь дип яуап бирәләр инде бит инде. Шуннан менә мин уйламайым, менә ул минең генә хезмәтем, минең генә эшем дип балаларның тырышлыгын, ул вакыттагы балаларның тырышлыгын аптырап һөйләйм мин хәзердә. Укыйлар, һөйләйләр, ятлап киләләр, белмәһәләр. Ятлап киләләр. Менә Әсхәт тә шулар арасында шул хәтле тырыш бала булды бит инде. Шул хәтле тырышып укыны. Ул вакытта алтын медальды мәктәпкә 2 өсте күп булһа була торганны. Бәлки мин яңлыш уйлайымдыр, ләкин инде менә интернат беткән балалар Башкортстанда калып, Башкортстанда эшләп, Башкортстанның дәрәҗәсен күтәреп яшәргә тиешләр дип. Әсхәт тә бәлки кайтыр дип өмет итәмен инде. Мин Рәсәйгә инде күп хезмәт иттем, 34 ел. Хәзер уйлыйм, уем бар. Интернат мәктәбеннән белем алып, минең сөткә үземнең калган бер бурысым бар. Үземнең бәләкәй илемә хезмәт итәргә тиешмен дип уйлыйм. Шуңа өмет итәм, табылыр урын. Миңә Петербургта булһам да, үземнең илемә, бәләкәй илемә Башкортстанга эшләрмен дип уйлыйм. Интернатта сыгарылыш имтихандары вакытында Әсхәт Юмагужин бер хат ала. Авылдагы иптәш малайы гәзиттән үз аяһындай гына игълан кыркып алып ебәргән. Әсхәт дус, минең моряк булгым килә, нисек баралар икән ул училищега дип сорап яза ул. Әсхәт арттан гына баягы игъланды укып торган сыйныфташ кызын абайламай да. Ә ул кыз күзләрен ҙур асып, "Китсә, Әсхәт, һинме һуң инде моряк? Буйың бәләкәй, якында китермәйәсәктәр", дип әйтеп, көлүп китеп тә бара. Ошо бер авыз һүз Әсхәттең бөтә күңелен астын өҫкә китерә. Мәскәү вузлары, институт тураһында пландары селпәрәмә килә. Тәүәккәл, сәмле егеттең маңлайына яҙмыш ҡәләме өр-яңы юлдар һыҙала ташлай. Сит ерҙәрҙә лә олтан булмаған, солтан булған, Башҡортостанның дәрәжәһен күтәреп хеҙмәт иткән 1-нсе ранг капитаны Әсхәт Юмагужинды яҙмыш ҡәләме Башҡортостанға борор моғайын.